Язып барган идем, мин сезгә шуны укымакчы булам. Сабакташлар, булдык тагын бергә, Олыгайганбыз тагын күп яшькә, Кайберебез теләп киләлмәгән, Кайберебез киткән килмәскә. Үскән чакта булды терле хәлләр, Булгалады бәхәс, үпкәләш, Ә шулай да матур хатирәләр белән Күз алдыма киләсең, яшьтәш. Уртак булды уен-шаярулар, Уртак булды уй һәм хыяллар, Маяк булды гомер юлларымда Остазлардан алган идеаллар. Язмышларны алдан белеп булмый, Кемдер үскән, кемдер ялгышкан, Үпкәләшмик Ходай язганына, Гашыйк булып калыйк тормышка. Әй, сабакташ, уйнат гармуныңны, Җырлар белән үтсен гомерләр. Безнең чәчкәбәсләр кунса кунсын, Өшәнмәсен ләкин күңелләр. Җырлыйк, биик, төн җитсә дә, Каршылык без таңында, Очрашулар, кавышулар Насыйп булсын тагын да. Менә моны бераз та укучылар белән очрашканда язылган иде инде. Аннан соң менә әле бер үземнең авылым турында язган идем. Менә моның эчтәлеге бик матур. Менә Нар.